Бүген археологтар һөнәри байрамын билдәләй. Археология үткәнебездән вакыт шаршавын аскан, тарихыбыз сердәре белән таныштырган, кайһы сакта ис китерлек асыштар яһаган фән. Һуңгы гасырда безнең Башкортстанда ла тарихи асыштар яһала. Өфе-2 каласыгында табылган кумарткалар шулар итәбендә. Уларга ярашлы Өфе Рәсәйдәге иң борынгы калаларның бере һәм уга нигез салынуга кәмендә 1500 ел. Археологтар көне календарда күптән түгел генә барлыкка килде. Башкортстан археологтары бүген зур бер профессиональ коллективка оешкан. Башкорт дәүләт университетында археология борынгы һәм урта буа тарихы кафедраһы бар. Шулай ук Башкорт дәүләт педагогия университетының археология коллективы Рәсәй фәннәр академиясының тарих, тел һәм әдәбият институтының археология бүлеге һөҙөмтәле эшләй. Был белгечләрне Бөрелә, Стәрлетамакта, Сибайда әзерләйләр. Азат Галиуллин дәвам итә. Башкортстан археологиясының һуңгы зур казанышы бунан 2 адна элек Өфе-2 каласыгында табылгайны. 4-нче, 5-нче буаттарга караган тарихи кумартка. Тиктеләрсе буаты ер астында. Шул килеш хаклану белән үзенчәлекле. Әйткәндәй, ошога охшаш әйбер 2007 елда ла табылгайны. Ләкин ул әлегеһенән бәләкәйрәк. Сираттагы яхшы хаклануыннан тыш, һирәге сорай торган кумартка булуы белән дә кадерле. Өстендәге яткан тузаннарын хәбәреп төшердек бит инде. Шуларда йыеп алгас, анализлар үткәс, бәлки әйтеп булыр, моның белән нинди бодай үткәргәннәр. Таш тирмә бит инде ул кул йөре белән, йер эше белән булышканнар дип әйтү турында һөйләй бит инде был каласактың. Башкортстан археологияһы үзенең киң яклы булуы белән үзенчәлекле республика биләмәһендә алып барылган казыну эшләре барышында бик күп әйберләр урындагы халыктың борынгылыгын раслауга үз өлешен индерә. Был яһәттән башкорт археологияһының атаһы Нияз Мәҗитовны телгә алмау мөмкин түгел. Улган буаттың 60-нчы, 70-нче елларында башкортлар Уралда яшәмәгән. Улар был яктарга 12-нче, 13-нче буаттарда гына күсеп килгән дигән фикер йөренә. Хатта бер фән әһле ошо хакта гыйльми хезмәт тә язды. Нияз Абдулхак улы үзенең тыңгы хезмәте менән ошо хата карашты кире кагып, фәнни яктан нигезләү булды. Башкорт калаһын асты. Халкыбызның безнең эрага тиклем үк ошо ердә яшәүен исбатланы. Бұл китапты асып, безнең Өфе-2 каласыгы турасында бөтә мәгълүматты табырга була. Уның тарихы, касан табылган, унда нинди артефакттар табылган, нинди методика буенча казану эшләре алып барыла. Ләкин шул ук вакытта бер киң катлам укучылары өчен гыйльми, популяр булган китап әзерләйбез. Археология һәм этнография музее ла шулай ук аерым игътибарга лаек. Ул казану эшләрендә табылган уникаль кумарткалар хаклаганы учреждение буларак билдәле. Әбьел районының Карабалыкты күле ярында табылган был әйберләр борынгы палеолит дәвренә карай. Әлегә тиклем Уралда быга охшаш неандерталистар төяк иткән урын табылмаган. Шулай ук тулыһынча тиярлек табылган мамонт төяктәре, төрле формалыгы көршәктәре, бидәнәү әйберләре, ук хадактар. Һәрбер предмет үзенчә мөгъҗиза булып тора инде безнең өчен. Әйтеп булмый, менә шул һәйбәт предмет или насар дип, алар бөтәһе безнең өчен байлык булып тора инде. Менә иң әйтәгәндә бөеге менә безнең алтын сармат әйберләре инде, алар безнең үзедә күрсәтелгән. Башкортстан археологиясының төп казанышы ул Тапошо Филипповка кургандары алып тора дисәң дә хата булмас. Безнең эрага тиклемге 4-нче буатка карай. Башлыса агастан эшләнгән, таза алтыннан капланган әйберләр 1926 елдан алып 1990 елларга тиклем Ырымбур өлкәһендә алып барылган казану эшләре барышында табыла. Алтын боландар хынландырылган табыш тотыш дөнья әһәмиятендәге фәнни асыш буларак танылып алды. Кыскаһы борынгы ата-бабаларыбыз безгә үзенчәлекле мәдәният калдырган. Филипп курганында табылган алтын, көмеш, бронза, тимер һәм агас әйберләр тупланмаһы ошыга дәлил. Бу табышка хәзер бөтә дөнья хаклана. Шуныһын да онытырга ярамый белгечләр. Кумарткаларның кайһы бердәре Көньяк Уралга, борынгы башкорт иленә, Фарсы, Хорезм, Казакстан яктарыннан сауда мәдәни бәйләнешләр һөҙөмтәһендә килгән. Башкорт халык мәдәниятенең алыштыргыһы бер өлешенә әйләнгән. Азат Галиуллин, Артур Ялаев һәм Рәсүш Хәймарданов, Яңалыктар, Өфе.